Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ussalatu wassalamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Biz bugün 39-cı dərsimizdə tağın bir zor günahını alıb getirbiz. Bu үлчәүдә кимчелек кылу турында. Безнең ислам dinində гаделлек мәсьәләләренә зур әһәмият бирелә. Һәм кешеләргә инде кайсы тарафта гына булмасын, гаделсезлек күрсәтү ул зур гөнаһлардан санала инде. Һәм менә бу үлчәүдә хыянат кылуда инде алдашуда шул исәпкә керә. Һәм үлчәүдә берәр товар сатабыз икәнендә, ит сатабызмы, бәрәңге сатабызмы, кишер сатабызмы, башка төрле кирәк-яраклар сатабызмы, әгәр дә ул үлчәнә икән инде, без төп түгел үлчәп сатырга тиешбез. Әгәр дә кеше 10 кило, мәсәлән, бәрәңге сорады икән, без инде 9 кило яки 8 кило гына бирәбез икән, үлчәвебезне берәр чыгында килеп куеп, ватып, манда программасын үзгәртеп, әзрәк кимрәк күрсәтте дип инде без инде Алла сакласын инде кеше хакына кергән булабыз. Һәм һәрбер шундый сатудан безгә гөнаһ языла. Һәм шуның сәбәпле безнең сәүдәбездән дә, безнең эшебездән дә бәрәкәт китәчәк. Һәм кешеләр алдында да безнең дәрәҗәбез төшәчәк. Шуның белән безнең эш инде артка тәгәрәчәк. Кайбер кешеләр уйлый, менә шу алдалыйм да, үлчәүдә инде әзрәк күрсәтәм дә, миңа бу файда бирә, керемемне арттыра. Юк, һичшиксез юк. Бу берничек тә керемне арттырмый, киресенчә генә артка гына тарта. Чөнки Аллаһ Тәгалә бар нәрсәне дә күрә, белә, һәм мондый кешегә берничек тә инде сәүдәсенә бәрәкәт бирмәячәк инде. Һәм шулай ук үлчәүдә кимчетү белән шулай ук гөнаһлы гамәлләрдән санала. Бик тәнкыйтькә дучар була торган гамәлнең берсе ул берәр товарны сатканда аның җитешсезлеген әйтеп бетермә. Яки инде нидер кимчелекләре бар, син аңа карамастан мактыйсың. Мәсәлән, машина сатасың ди, беләсең анда двигательдә май ашый, бу җирендә анда бераз запчастьтан да искердин алмаштырырга кирәк. Һәм башка җитешсезлекләр бар, әмма ләкин син юк, майын да ашамый анда, бөтен запчастьләре дә төзек, бик яхшы дип алдалап сатасың икән, бу шулай ук шушы гөнаһлар төркеменә керә. Моннан да инде сакланырга кирәк. Сәүдәдә гадел булырга кирәк. Ни өчен соң менә гадел дөресен генә әйтеп сәүдә белән шөгыльләнгән кешеләр җәннәттә шушы шаһидлар белән изге буын кешеләре белән бер дәрәҗәдә булачак. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, дөресен генә сөйләп гадел сәүдәгәр ди, ул җәннәттә шаһидлар шушы изге буын кешеләре белән бергә булачак диде. Чөнки сәүдәдә алдашмыйча эшләү бик авыр. Моңа бик көчле иман кирәк, бик зур тақвалык кирәк. Һәм шуңа да инде шундый сәүдәгәрләр шундый зур дәрәҗәдә булачак. Әмма ләкин бу бик авыр. Чөнки акча киткәч, акча артыннан куа башлагач, анда инде тақвалык та, анда ахират та онытыла, анда дин дә кырыга кала инде. Менә үзеңдә гаделлекне саклау, дөресен генә сөйләү бик авыр була. Чөнки әле һаман сөйләп торалар, гел дөресен генә сөйләсәң, дөрес булып кына яшәсәң, яшәп булмый, дөньясы шундый, алдаламасаң үзеңне алдалыйлар инде. Һәм шуның белән инде безнең динебез заифләнә, без инде күбрәк эш дин өчен сатылабыз да, шушы ахирәтебезне инде вакытлыча дөньяга алмаштырып, инде хәсрәттә булабыз. Аллаһ Тәгалә менә бик күп аятларында моны искәртеп әйтә, үлчәгәндә ди, үлчәүләрегезне дөрес итеп үлчәгез ди. Хәзер бит менә элекке заманда элекке үлчәүләрдән да магнит куялар, төрле авыр нәрсәләр куялар, үлчәү дөрес күрсәтмәсен өчен электрон үлчәүләрдә инде программаларын үзгәртеп инде анда 20 кило урынына инде ул 17 генә кило күрсәтә торган итеп шундый инде төрле алдалау ысулларына туры киләләр. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә Исра сүрәсенең 35-нче аятында әйтә: "Ва ауфул кейла иза килтум ва зину бил кистасил мустақим. Залика хайрун ва ахсану ta'wila" ди. Үлчәп биргәндә ди, тутырып үлчәгез ди. Дөрес үлчәү белән генә үлчәгез ди. Шулай эшләвегез сезгә хәерле һәм мәгънә йөзеннән дә яхшы булыр ди. Менә бу аятта да Аллаһ Тәгалә безгә әмер итеп әйтә, үлчәп биргәндә ди, тутырып ди, дөрес итеп үлчәгез ди. Һәм Шуара сүрәсенең
181 аятында әйтә: "Ауфул кейле ва ла такуну минал мухсирин" ди. Тутырып үлчәгез ди, алучыларның зарарына ким үлчәүләрдән булмасын ди. Ягъни тутырып тиешенчә, ул таләп иткәнчә күләмдә без үлчәргә тиешбез һәм алучыларга инде зарар китермичә киметеп үлчәмәгез ди Аллаһ Тәгалә. Һәм шулай ук шушы сүрәдә, Шуара сүрәсенең инде дәвам итеп әйтә 182 аятында: "Вазину бил кистасил мустақим" ди. Үлчәгәндә дөрес үлчәүләр белән үлчәгез ди. Бу инде шулай ук әйтә, сәүдәдә кимчелексез инде дөрес итеп тиешенчә үлчәп инде сатырга куша. Һәм шулай ук дәвам итеп әйтә: "Ва ла табхасун наса ашья'ахум ва ла та'фу фил арди муфсидин" ди. Үлчәгәндә хыянат итеп кеше хакына кермәгез ди. Һәм җир өстендә бозыклык таратмагыз ди. Бу шулай ук сәүдәгә кайта. Сату алу эшендә нәрсә ди? Хыянат итмәгез ди. Һәм инде кеше хакына кереп, менә шушы товарыбызны җитешсезлекләрен алдалап инде сатмаска куша. Шуңа күрә без нинди кимчелекләре бар безнең товарыбызның инде барысын да әйтергә тиешбез инде. Һәм шуның белән һичшиксез Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирәчәк безгә. Икенче яктан, икенче төрле җирдән Аллаһ Тәгалә бирәчәк. Моңа берни шикләнергә ярамый. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук әйтә: "Ваттакуллази халакакум ва җибиллатал аввалин" ди. Сезне һәм сездән әүвәлгеләрне яраткан кебек ди. Аллаһтан ди, куркыгыз ди. Һәм шушы аятларны инде дәвам итеп Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сезне һәм сездән әүвәлгеләрне барлыкка китергән Аллаһтан ди, куркыгыз ди. Менә монда Аллаһ Тәгалә тагын тақвалыкка чакыра. Шушы сәүдә эшендә бигрәк тә тақвалык кирәк, Аллаһтан курку кирәк. Әгәр дә тақвалык, Аллаһтан курку булмый икән, безнең сәүдәбез инде ялганга корылачак, алдалау. Һәм инде моны сәүдәгәрләр үзләре дә бик яхшы белә. Күбесе инде әйтә, алдаусыз ялганнан эшләп булмый ди, һәм дөньясы шундый ди. Әмма ләкин инде күпме генә яшәсәк тә барыбер бу дөньядан китәчәкбез, Аллаһка кайтачакбыз. Аллаһның газабы бик каты, шуны онытмаска кирәк. Әйе, бүген без яшь, бүген без чабабыз, йөгерәбез, әмма ләкин шундый көннәр дә җитәчәк, кайчан без зәгыйфләнәчәкбез, көчебез калмаячакбыз. Һәм бу вакытта инде менә бу алдаланган көннәребез, кешенең хакына кергән, кылган золымлыкларыбыз искә төшерәчәк инде. Һәм инде аның Аллаһ Тәгаләнең инде азабын татырга мөмкин без. Шуңа күрә тәүбәләр кылып, бу гөнаһлардан инде безгә сакланырга кирәк. Һәм шулай ук Мутаффифин сүрәсендә Аллаһ Тәгалә тагын искәртеп, куркытып әйтә: "Үкенеч, кайгы, хәсрәт белән ди шушы инде ялганчы сәүдәгәрләргә, кимчелек күрсәтүчеләргә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Вайлул лил мутаффифин аллазина иза кталу على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين" ди. Ни үкенешти, кайгы хәсрәтти үлчәүдә алдаучыларга ди. Ягъни сәүдәдә, сәүдә кылганда үз товарларын алдап саткан кешеләргә ди. Нинди үкенеч, кайгы хәсрәтти. Алар ди башкалардан үзләренә үлчәтеп алсалар ди, төгәллекне таләп итәләр ди. Кеше үзе сатып ала икән, ул инде вакшылана, шундай төгәлләнә, карый, үз үлчәүләре белән тикшерә, бөтен товарын тикшерә, җиренә җиткереп, анда талаша, сугыша синең белән, дөресен үлчә, менә монда бит монсы ширик ди, монсы ди ширегән ди, монсы ди. Анда срогы чыккан бит инде, һаман төпшенә. Әмма ләкин үзе үлчәп сатканда инде шушы ук ширекне дә карамыйча мактый сата. Иң мөһиме, үзе сатканда сатып җибәргәндә. Бөтен шушы кирәк начар товарларын искергән, бозык, үзенә алмый торганны ул сатырга омтыла, котылырга омтыла. Әмма ләкин үзе алганда нишләй? Төпшенә бөтен нәрсәне тикшерә. Һәм нәрсәләрдә Аллаһ Тәгалә шуңа алар башкаларны үзләренә үлчәтеп алсалар ди, төгәллекне таләп итәләр ди. Әгәр үзләре башкаларга үлчәп бирсәләр ди, үлчәүне ди кыйммәтләр ди. Алар бик бер көнне ди, әлбәттә яңадан тергезеләчәкләрен ди
уйламыйлармы ди. Ягъни кыямәт көне турында да уйлап карамыйлармы ди. Ул көнне ди алар галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ каршында хисап белән басып торачак ди. Менә безне куркыта торган, безне уйландыра торган шушы кыямәт көне булырга тиеш. Мин бүген бу кешене алдалыйм. Мин аңа җитешсезлек белән сатам. Анда 15 кило урынына 13 кило итеп бәрәңге саттым ди. 2 кило инде үземә күпмедер инде файда калдырдым дип уйлыйбыз. Яки анда начар гына берәр товарымны саттым ди. Мәсәлән, булсын анда берәр киемнең анда инде бер җирендә күренми торган, анда җебе сүтелгән, монда инде материалы искерә башлаган, әмма ләкин бик яхшы, шундый брендовый дип инде син инде мактый сатасың, шушы кимчелекләрне яшерәсең. Һәм кеше алып кие башлый, анда җыртылып чыга, сүтелә башлаган җиб урыныннан инде тагын сүтелеп китә. Шулай итеп алдалап инде син акча эшләмәкче буласың. Әзме күпме инде синең әле бу эшең бара ди. Әмма ләкин күпмедер вакыттан соң инде синең эшеннән бәрәкәт китәчәк. Чөнки син zulmлык кылдың. Аллаһ Тәгалә zulmлык кылучыларны яратмый. Һәм шуны онытмаска кирәк. Менә шушы алдалап саткан бәрәңгеләрен, киемнәрен, машиналарын, бүтән төрле товарларын кыямәт көнендә син Аллаһ каршында басып хисап көтәчәксең. Тотачаксың. Аллаһ Тәгалә әйтәчәк: "Син ди кешеләрне алдаладың, әмма ләкин мине алдалай алмаячаксың" ди. Һәм шушы алдалаган кешеләреңә ди бар ди гафу итен ди. Әҗр савапларыңны бирде, яки инде әҗр савапларын булмаса, аларның гөнаһын ал диячәк. Шуңа күрә безгә инде сакланырга кирәк, шушы сәүдәдә гадел булырга, дөресен генә сөйләргә, дөресен генә әйтергә. Менә бу вакытлыча 3 көнлек дөнья белән алдаланмаска һәм инде безгә сөйләп торучы, шунсыз яшәп булмый дип, шушы бозык әхлаклы кешеләрне тыңларга кирәк. Менә тыңларга кирәк кемне? Аллаһ Тәгаләне. Аллаһ Тәгалә вәгъдә әйтә, вәгъдә бирә, иман китереп изге гамәлләр кылсагыз, дөресен генә сөйләсәгез, гаделлек белән яшәсәгез, иң хәерле тормышта яшәтәм ди. Шуңа күрә бу кешеләрдән берни дә тормый. Аларның тормышы шундыйдыр. Алар үзләре алдалагач, аларны да алдалыйлар. Алар шундый бозык җәмгыять, бозык кешеләр булгач, тирә-ягында алар тормышны шундый дип кенә аңлый. Әмма ләкин син үзең яхшы булсаң, Аллаһ Тәгалә сиңа да яхшы кешеләр җибәрә. Әгәр дә син гадел буласың икән, Аллаһ Тәгалә сиңа да инде гадел кешеләр булыр. Әмма ләкин кемдер сиңа инде гаделсезлек күрсәтеп алдалый икән, син аларга охшап инде алар дәрәҗәсенә төшәргә тиеш түгелсең. Анкара Аллаһ Тәгалә инде безгә тәүфыйк хидаят бирсен, һәр вакытта да гадел булырга инде, дөресен генә сөйләргә, һәм Аллаһ Тәгалә һәр вакыттан да сорый күркәм холык, әдәп, әхлак. Һәм шул сәбәпле инде Аллаһ Тәгаләнең Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу ва бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.